Йыратывашы шмайялынан. Муза, иркан. Чаваш челги бурчухне тынже путмейн. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында туган тел тапшыуын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшыру Идел буенда яшәүче халыкларның милли костюмнары, милли костюмнарның охшаш һәм аермалы яклары, костюмнарда халыкларның үзенчәлекләре һәм традицияләр чагылышы хакында. Идел буе халыкларының традицион костюмнары аларның милли үзенчәлекләрен, гореф-гадәтләрен чагылдыра. Һәр милли костюм өчен хас төсмер булып, аларның бизәкләре тора. Ерак үткәннәрне чагылдыручы әлеге бизәкләрне юкка гына үткәннәрдән килгән тарихи язмалар дип атамый торганнардыр. Европаның иң озын елгаларының берсе Идел буенда яшәүче халыкларның милли костюмнарында охшаш яклар шактый. Әйтик, Ират милли күлмәкләре, алар бар халыкта да охшаш. Жилкәсез һәм киң итеп тегелә. Шулай ук күлмәкнең тукымалары да бер төрле, киндер һәм җитен. Без бүгенге тапшыруда берничә халыкның милли костюмнарына тукталырбыз. Беренче булып мордваларны алыйк. Һәр халыкның тарихы, аның барлыкка килү шартлары төрле. Ике субэтноска, эрзя һәм мукшыларга бүленүче мордвалар фин-угыр халыклары төркеменә карый. Аларның эчтән бере генә Мордовиядә яши, калганнары Россиянең башка төбәкләрендә. Нигездә православие динен тоталар. Менә шушы фактлар гасырлар дәвамында аларның милли костюмнарының үзенчәлеген формалаштырган. Мордва хатын-кызларының костюмнары катлаулырак, Ират костюмнары гадиерәк. Шуны да әйтеп үтәргә кирәк. Мукшылар милли костюмны хәтта көндәлек тормышта да кияргә мөмкиннәр, ә эрзялар бәйрәмнәрдә генә. Әлеге ике субэтносның костюмнары хәтта бер-берсеннән дә берникадәр аерылып та тора. Тик икесендә дә күлмәкләр ак тукымадан тегелә, бисерлар һәм җепләр белән чигеп бизәлә. Мукшыларда хатын-кызларның чигеп бизәлгән күлмәкләре бераз кыскарак булганга, алар күлмәк эченнән ыштан да кигәннәр. Эрзялар билләренә бай итеп чигеп бизәлгән чуклы пулай тагулары белән аерылып торган. Кызлар аны бәлиғ булган көннән тага башлаганнар. Бәйрәм көннәрендә кызыл чуклар белән бизәлгән билбау такканнар. Билбауның ике ягына чигелгән сөлге эленгән. Хатын-кызның киеменнән чыгып, аның кайсы субэтноска карау гына түгел, яшен, иҗтимагый хәлен дә белергә мөмкин булган. Мордваларда Ират костюмы әйтүебезчә гади рус милли костюмын хәтерләтә. Күлмәк тышка чыгарып килсә, ыштан балагы ыну чишенә кертеп киелгән. Панар һәм понкас, ягъни күлмәк һәм ыштан көндәлеккә җитеннән, ә бәйрәмнәргә киндердән тегелгән. Мордва иратлар костюмының аерылгысыз өлеше билбау. Ул нигездә күннән тегелгән, төрле бизәкләр белән бизәлгән. Билбауга эш яки сугыш коралы тыгып куелган. Күлмәк өстеннән киң чапан да кигәннәр. Иң киң таралган баш киемнәре, киез башлыклар ак яки кара төстә. Аякта чабата яки итекләр. Теге яки бу халыкның яшәеше, үткәне, гореф-гадәтләре турында милли костюмнардан да әйбәтрәк ни сөйләр? Алар безнең тарихка алып кайта, әби-бабаларыбызның тормышы белән таныштыра. Киемнәр тегү өчен барлык милләтләр дә мәсәлән ак йортта тукылган тукма куллана торган булганнар. Әлеге тукмаларны алар киндердән яки җитеннән хәзерләгәннәр. Моның өчен яздан утыртылган киндерне яки җитенне җыеп алганнар. Аны сугып ырлыгын кыятырган булганнар, анар каты сүзләрне йомшарту өчен суга яки кар астына салганнар. Йомшаган сүзне яңадан сугып, киндер сугу дигән безнең сүз тезмәдә сакланып калган. Инде шулай ук анарысын ирли торган булганнар һәм нәтиҗәдә йортта тукыма тукылган. Бу бөтен безнең территорияда яшәгән халыкларның да уртак үзенчәлеге булып тора. Милли костюм комплексының төп нигезен ул әлбәттә инде күлмәк, аеруча хатын-кызның күлмәктән тора. Ул ак күлмәк, ягъни чуар тукымалардан тукылган күлмәк. Мәсәлән, безнең каршыда хәзер татар хатын-кызы күлмәге бу авылныкы. Шулай ук ни өчен авылныкы куелган, чөнки менә авылда этнографик элементлар алар озаккарак саклана шәһәргә караганда. Татар халкының милли орнаментлары костюмнарның төп бизәге булып тора. Авыл хатыны шушындай ап-ак күлмәк кигәнмени? Ап-ак күлмәкне алар бәйрәм көннәрендә кия торган булганнар. Һәм әлбәттә инде аның хатын-кыз күлмәгенең тагын бер элементы ул алъяпкыч. Алъяпкычны матур
күлмәкне буялмас өчен алдан яба торган булалар. Бирдә без менә татар кызы безнең бәйрәмгә хәзерләнә. Ул инде күкрәкле ак алъяпкыч кигән һәм аның тамбур белән үсемлек орнаментлар белән чигелгән шулай ук алъяпкычы. Бу инде аның шулай ук үзенчәлеге була. Башына яулык бирдә безнең бәйләнгән, ләкин ак калфак дип әйтәбез, шулай ук безнең бәйрәм көннәрдә киң таралган бер элемент булып тора. Ират костюмының үзенчәлеге булып, аның чалбары. Биредә менә без чуар тукымадан тегелгән чалбарны күрәбез. Күлмәк шулай ук безнең җиңел ак тукымадан тегелгән. Һәм әлбәттә инде ират һәрвакыт камзул кия торган булган. Бу татарлар өчен хас, барлык татарларның барлык төркемнәре өчен хас һәм башында безнең аның түбәтәй. Төрки халыклар сафына керүче чуаш милләтенең костюмнарында гадәттә кызыл һәм ак төсләр өстенлек итә. Биредә шулай ук менә безнең чуаш кызының киеме ул йортта тукылдан, ягъни ак киндердән тегелгән. Без аның инде бәйрәмче кием кигәндә күрә алабыз. Һәм биредә инде тагын бер хәсидә, ягъни күргән ул чуаш телендә безнең тевет дип атала. Шулай ук бәйләнгән. Төрле бизәнү әйберләре ясау өчен акча тәңкәләре кулланганнар. Ак менә бездә каурыйларны күрә алабыз. Шулай ук һәм әлбәттә инде сәйлән киң таралган була. Баш киемнәре шулай ук берничә төргә бүленә. Баштыга төп нигезне ул баш сөлгесе алып тора. Менә безнең биредә дә баш сөлгеләре урын алган кайберләре төрләре. Алардагы орнаментлар, алар ниндидер мәгънәгә шулай ук ия. Беренче яктан аларның төп функциялары ул әлбәттә инде начар күздән саклау, үзенең иясен һәм начар кешеләрдән, начарлыклардан саклау өчен кулланыла дип санала. Кызлар безнең яшь кызлар тухя кия торган була менә биредә урын алган. Алар шулай ук бай итеп орнаментлар белән кызыл, яшел, сары сәйләннәр кулланып бизәлгән. Хатын кызлар һәрвакыт башларын япалар. Аларның ничек киенү безнең менә Петровск картинасында да күрергә мөмкин. Идел буенда яшәүче төп халыкларның берсен татарлар тәшкил итә. Башка халыклар арасында татар милли костюмын шундук айырып алырга мөмкин. Татарларның шигүле күлмәкләре, бишмәт кәзәкиләре һәм читекләре күзгә ташланып тора. Татар милли киемнәрендә ачык төсләр өстенлек итә. Хатын-кыз киеме ир-атларныкы белән чагыштырганда шактый бай. Бөтен халыкларның милли киемнәренә хас булган күлмәк, күкрәкчә һәм штан татар хатын-кыз киемнәренең төп нигезен тәшкил итә. 19-нчы гасыр уртасына кадәр әлеге күлмәкләр җиңел ефәк, йон, мамык яки нәфис парча тукмалардан тегелгән. Декоратив бизәкләр булып төрле төсләрдәге ефәк һәм атлас тасмалар, шелтәрләр, укалар һәм чуклар хезмәт иткән. Ал япкыч, ал чүпрәк яки ал япма татар хатын-кызлары киемнәре комплексында 19-нчы гасыр ахыры 20-нчы йөз башында киң кулланыла. Бизәкләп өйдә тукылган ал япкычларны күлмәк өстеннән япканнар. Ул күлмәктән кыскарак булган. Өй һәм бәйрәм киемнәре бер-берсеннән аерыла. Өй арасында күлмәк өстеннән камзул киелгән. Камзул биле итеп эшләнә. Билдән аскы өлеше итәк сыман җәелеп китә. Кырыйлары тасмалар яки җепләр белән чигеп бизәлә. Ә бәйрәм киемнәре исә бай тукымадан тегелгән бала итәкле күлмәк, алъяпкыч, чигелгән кәзәки камзул, читектән гыйбарәт. Традицион баш киемнәре яулык, шәл, калфак, башлык, бүрекләр. Татар хатын-кызлары бизәнү әйберләренә аеруча да зур игътибар бирә. Үрелгән чәч талымнарындагы чулпылар, көмеш беләзекләр, тәңкәләрдән эшләнгән алкалар, күз явын алырдай муенсалар, асыл ташлар белән бизәлгән хәситәләр шул хакта сөйли. Татар ир-атларының шулай ук төп традицион кием элементларыннан берсе билбау. Аны әзәр дип тә атап йөртәләр. Билбау укалы, бәрхет, көмеш пластинкалы булырга мөмкин. Зур көмеш пәрәшкә һәм ташлар белән бизәлгән билбау камер дип йөртелә. Ир-атларның баш киемнәре йортта, кешелеккә, өйдә, урамда кия торганнарга бүленә. Өйдә түбәтәй, урамга түбәтәй өстеннән тукма яки мех бүрек, киездән баскан тула эшләпә,
Дин әхелләре ритуал баш киеме шалма киген. Түбәтәйнең бұрынғыдан келе тұрған формасы 4 шейден ярым түгәрәк ясап киселә. Сыңра Казан татарларында тірек ислам традицияләре йогынтысында өсті тигез қаты қырылы кәләпүш барлыққа келә. 20-нче йөз башында қара бәрхет кәләпүш татар яшьләре һәм зыялылары арасында гаять киң тарала. Традицион татар ират һәм хатын кызларының аяк киеме, шитекләр бер-берсеннән кайбер элементлары белән генә аерыла. Декоратив бизәлеше, балтыр киңлеге, үкчә биеклеге. Шулай ук татар туфлиләре булып саналган башмакларны да әйтеп үтәргә кирәк. Ул да күннән эшләнә. Шигүле бизәкләр белән бизәлә. Казан губернасында яшәгән икенче зон төркемнәр ул инде Удмурт һәм Мордва халыклары. Бу халыклар шулай ук мәдәниятен бүгенге көнгә кадәр саклап киләләр. Әле еш кына бәйрәмнәрдән тыш алучы өлкән яшьтәге хатын-кызларның нинди дә булса милли костюм элементын киеп йөрүләрен күрергә мөмкин. Әлеге костюмнар әлбәттә инде авыл җирендә, авыл яшәгән авыл халкы арасында бүгенге көнгә кадәр сакланып килә. Биредә менә безнең урын алган ул Мордва һәм Удмурт киемнәре. Безнең әлеге киемнәрдән без аларның инде ак киндер генә түгел, шулай ук чуар киндерен дә куллануын күрергә мөмкин. Мордва халкының әлегәчә мәҗүси ышанулар белән яшәвен беләбез. Бу әлбәттә аларның киенү әсбапларында да шагыла. Һәр орнамент үзенең нинди дә булса мәгънәгә ия булган, ягъни ул саклау, бәхет теләү, әлбәттә инде хатын-кызларның һәм башкалар. Шулай ук без аның җиңнәрендә дә шундый ук үрнәкләрен күрергә мөмкин. Һәм икенчесе ул аларның баш киемнәре. Без хатын-кызның, узып киткән хатын-кызның баш киеменә карап, аның нинди гаилә халәтен, социаль катлауга керүен күрә алабыз. Менә безнең шулай баш киеме, бу инде безнең хатын-кызлар баш киемендә күрергә мөмкин. Ул безнең төрле шуклар белән язып бизәлгән һәм чәйләннән бизәп ясалган аның муен бизәнү әйберләре. Фин-угыр халыкларының тагын бер төркеме марилар. Алар ничек киенгән соң? Марилар безнең инде урман халыклары буларак билгеле, бу аларның көн күрешендә ясаган әйберләрендә һәм һөнәрчелекләрендә дә чагыла. Биредә алар үзләренең үреп ясалган, агачтан ясалган әйберләре белән таныта торган булганнар. Һәм мари костюмының алыштыргысыз бер элементы ул аның билбавы. Хатын-кыз ир-ат билбаулары үзләренең матурлыклары белән таң калдыра торган булалар. Биредә шулай ук алар үзләренең киемнәрен, күлмәкләрен, башка һәм халатларын йортта тугылган тукымадан хәзерлиләр. Аны төрле орнаментлар белән шулай ук матур итеп бизәкли торган булганнар. Биредә менә чапан, җилән дип атала инде безнең шапур мари халатында күрергә мөмкин. Бизәк белән алар гадәттә күкрәк өлешен бизи торган булганнар. Ул күкрәк кисәменең уң һәм сул ягына урнаша. Шулай ук башка халыклар кебек аларның да һәр орнамент, шигелеш ул инде булса мәгънәгә ия була. Мариларның да шулай киң тарала. Баш киемнәре, без бидә шарпанны күрәбез. Ул безнең кайын тузына шулай ук йортта тукылган тукыманы белән тышлап кайын тузын ясый торган булганнар. Бер яктан ул тукыма белән капланса, икенче яктан шулай ук бай итеп тултырып бу чигү бизәге белән бизәлгән була һәм аның өстеннән баш яулыгын каплый торган булганнар. Бу безнең мари хатын-кызы костюмы. Казан губернасында халык исәбе буенча беренче урында руслар тора. Аларның милли костюмның төп киеме күлмәк яки сарафан. Сарафаннар бик күп төрле була. Аларны төрле дип кисәләр, распашонка, ягъни ул халат формасындагы сарафаннар күренмәгән төрле баулар белән иң башлары эләктерелгән сарафаннарны күрергә мөмкин. Һәм әлбәттә инде аеруча бәйрәм сарафаннары, алар матур итеп, бай итеп, бизәкләр белән, сәйләннәр белән, төймәләр белән бизәлә торган була. Кырыйлары, позументлар белән бизәргә мөмкин. Баш киемнәренә карап, шулай ук рус хатын-кызының гаилә хәлен айырга мөмкин булган, мәсәлән, кияүдәге хатын-кызлар, алар инде кокошниклары, бай, матур итеп шулай дип бизәлгән кокошникларны киеп йөри торган булганнар. Бу инде аларның әле хатын-кызларның кияүдә булуын күрсәтә гаилә хәлен. Биредә менә безнең шундый ике кокошник урын алган, берсе менә бу кызылы матур итеп инде алтын җепләр белән бизәп ясалганы, аның безнең Мәскәү кокошнигы дип атала.
Шулай ук биредә баш яулыгы авыл да яшәүче руслар арасында алар киң тарала. Аларны күргән киң баш шундый кокошниклар, башкалар арасыннан алар инде яулык яба торган булганнар. Рус шәлләре матур итеп бизәлгән, аеруча бәйрәм көннәрендә инде киң тарала. Шулай ук русларның да безнең сөлгеләрендә, аларның яулыкларында, шулай киемнәрендә сурәтләнгән орнаментлар буенча аларның күз карашларын үзләренең инде мәдәниятләрендә күз алырга мөмкин. Безнең күбесен аларның төрле орнаментлар арасында әлбәттә русларда да безнең чәчәк, үсемлек орнаментлары киң үсеш ала. Шулай ук безнең инде аларның йортта кулланылган төрле сөлгеләрдә, шулай ук көнкү күреш әйберләрендә дә күрә алабыз. Башкортларның бай итеп бизәп эшләнгән милли киемнәре татарныкына шактый охшаган. Кием теккәндә күн тукыма, мех куллану киң таралган. Костюмнардагы һәр бизәкнең символик мәгънәсе бар. Мәсәлән, хайваннар һәм үсемлекләр сурәте начар кешеләрдән, тискәре энергиядан саклый, хуҗасына байлык һәм уңыш китерә дигән ышану яши. Хатын-кызлар тәңкәләрдән эшләнгән бизәнү әйберләрен яратып куллана. Чулпылар, озын алкалар, беләзек, муенсалар. Керәшеннәрнең милли киемнәренә килгәндә иң күзгә ташланганы мөгаен баш киемнәридер. Шуларның кайберләре калпак, ул озын итеп аркага кадәр җиткерелеп җептән бәйләнә. Ишында чугы да бар. Кашбау очлы итеп тегелгән баш киеме. Аның аскы өлешенә эрерәк, әскә таба ваграк тәңкәләр төзелгән була. Мәләнчек, тәңкәле һәм укалы һәр төрле баш киемнәр астына киеп калдырыла торган шепчек формасындагы баш киеме. Керәшен хатын-кызларның баш киемнәре генә түгел, күлмәк яки җилән өстеннән килә торган бизәнү әйберләре дә бик үзенчәлекле итеп тәңкәләр төзеп эшләнә. Өс киемнәрендә берникадәр рус йогынтысы да сизелә. Шулай ук мари, мордва, чуашлар белән дә уртак һәм охшаш яклар табыла. Идел буенда яшәүче фин-угыр халыкларының тагын берсе марилар. Аларның да традицион кием үзенчәлекләренә игътибар итик. Хатын-кыз киемнәрендә милли үзенчәлек аеруча да ачык чагыла. 19-нчы йөз, 20-нчы йөз башында мари хатын-кыз киемнәренең төп элементлары түбәндәгеләрдән гыйбарәт була. Тувыр, туника сыман өлгеле күлмәк, елаш, ыштан, шывыр, ачык чабулы яисә кисеп бөрмәләнгән кафтан, ончыл сакыш, алъяпкыч, сылык, бил тастымалы, юштә, пута. Көнчыгыш мари хатын-кызларында төрки халыклар үрнәгендәге чуар күлмәк таралыш ала. Аны татар һәм башкорт хатын-кызлары гадәтенчә путасыз кияләр. Көндәлек киемнәрне дә тегеп, чигеп бизәклиләр. Ә бәйрәм һәм туй киемнәре аеруча купшы бизәлә. Аларга өстәмә рәвештә күп санлы зәркән бизәнмәләр кулланыла. Бил, күкрәк, муен, колак бизәнү әйберләре. Алар сәйләннәрдән кабырчык, ялтыравык тәңкәләрдән эшләнә. Шулай ук көмеш беләзек һәм йөзекләр кию гадәте дә яшәп килә. Киемнәр шикелле үк бизәнү әйберләре дә халыкның менталитеты көн күреше турында бәян итә. Үзәктә әлбәттә инде ул безнең татар хатын-кыз күлмәге. Әлеге күлмәк безнең 19-нчы йөзнең 1-нче яртысында парчадан тегелгән. Без биредә аның бай татар шәһәр хатын-кыз күлмәге икәнен күрә алабыз. Бу турыда шулай ук аның туника формасындагы рәвешендәге күлмәге дә сөйли. Ул зәңгәр парчадан тегелгән нигезенә безнең көмеш җипләр белән төрле үсемлек орнаментлары чигелгән. Музей хезмәткәрләре бу бүлмәне шаяртып татар хатын-кызы сандыгы дип атый. Без биредә күкрәк исемен каплау өчен бик матур шулай ук бизәнү әйберен күрәбез. Бу яка чылбыры. Яка чылбырлары безнең бик күп. Алар шулай хатын-кызның ни хәйлә хәлендә күрсәтә торган булган, аның яшендә булган өлкәнрәк хатын-кызлар әлбәттә инде зур каптырмалы 6-7 асылмадан торган бизәнү яка чылбырлары куллана торган булсалар, кичкенә кызлар балалар өчен махсус яка чылбырларын ясый торган булганнар, бизәнү әйберләре ясый торган булганнар. Татар хатын-кызы бизәнү әйберләре арасында иң үзенчәлеклесе хәситә булыр. Алар сул кул башыннан кичке уң яктакка төшереп бәйләнә торган булганнар. Аларның шулай ук төрле була. Тукыма нигезгә ясалганнары да була. Аеруча байлы хатын-кызлар инде әлбәттә менә шушындый аерым җиз тәңкәләрдән торган металл хәситәләр ясата торган булганнар. Һәм һәрбер бизәнү әйберендә без ташларны күрәбез. Татар хатыннары шулай ук безнең татар төрле ташларны бик яратканнар. Аларга төрле мифик
магик кешеләрне яза торган булганнар. Аеруча киң таралганнары арасында ул Фирүзә, безнең аметист һәм Сердалик. Гадәттә бизәнү әйберләре кыз балага нәселдән нәселгә, буыннан буынга күчкән. Тормыш иптәше дә бүләк итеп биргән. Шеш тулымы һәрбер кызның ул горурлыгы булып торган. Аны инде әлбәттә һәм без татар фольклорында ишетәбез, татар хатын-кызын, татар кызын башта ишетәсең, аннары күрәсең дип әйтәләр. Менә әлеге матур киле моңнар безнең менә шушындый чулпларга беркетелгән, чулплар ясау өчен кулланылган тәңкәләр чыгара. Чулплар алар төрле-төрле булганнар. Менә биредә без кыйнкырыйдан тезмәне күрә алабыз. Ул тулымның нигезенә беркетелгән һәм ул бөтен буе белән каплап төшә торган була. Менә мондый матурлары диентә сыман һәм берле чулпылар инде алар тулымның очына беркетелгәннәр. Моның өчен ленталар, төрле җипләр куллана торган булганнар. Аларны ясау өчен җистәнкәләрдән тыш шулай ук төрле акча берәмлекләр, акча тәңкәләрен кулланганнар. Берле менә мондый ординарный безнең чулпылар алар инде бер тулым өчен хисапланган булса, менә мондый киенте сыманнар, алар аста 2-3 тулымны бергә берләштерә торган булганнар. Булар шактый авырдыр миңа калса. Авыр. Где-то 2-3 килограммга кадәр җиткәннәрдән шуңа күрә без Бәяләрен чикергән. бәяләре төрле-төрле булган. Беренчедән без ул чырда оста әлеге безнең фабричный басма булмаган, һәр ювелир оста үзәргәнче үзе ясаган. Моның ачуы 1-2 ярдәмче генә тоткан үзе белән. Бер бизәнү әйбердә ул икенчесен кабатламаган. Һәр бизәнү әйберенә оста кыз бирүченең теләген генә түгел, аның шулай ук үзенең дә гармониясын ничек итеп карауларын, үзенең күз аллауларын, хыялларын салып калдырган. Шуңа күрә һәр бизәнү әйбере ул кабатланмас әйбер. Һәр милләтнең үз йөзе бар. Ул әлбәттә милли киемнәрдә чагыла. Халыклар традицион киемнәре аша милли үзенчәлекне, күңел байлыгын, үзләренең яшәү рәвешен, дөньяга карашын, үз милләтенә мөнәсәбәтен җиткерергә омтыла. Бүгенге көндә милли киемнәр нигездә бәйрәмнәрдә, концерт яки нинди дә булса йолалар үтәгәндә генә кулланылса да, һаман да үсештә һәм үзгәрештә. Казанда гына да милли киемнәр ясау һәм тегү буенча әллә ничә махсус ателье эшли. Заман ательелары татар милли кием элементларын заманча киемнәргә, бизәнү әйберләренә дә күчерә хәтта. Татарлар ул киемнәрне көндәлек тормышта да яратып кияләр. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру Идел буенда яшәүче халыкларның милли костюмнары, аларның охшаш һәм аермалы яклары, костюмнарда халыкларның үзенчәлекләре һәм традицияләр чагылышы хакында иде. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне тынже путмейді. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.